Татар халык кие, Габдулла Тукай сүзләре, тәфтиләү. Күңелнең иң нечкә кылларын тибрәткән һәм йөрәк түреннән саркып чыккан бу көйне кем генә белми икән. Аны тыңлаган сайын тыңлыйсы килә һәм күпме генә башкарсаң да туеп булмас кебек. Музыканың ефәк күләгәсе диварларга килеп сырыша. Офыкларга кадәр кайтарылып, ак канатлы якты җыр оча. Әлеге шигъри юллар белән исәнләшәсе килә сезнең белән мөхтәрәм тамашачылар. Без сезне кайнар сәламлибез. Бүген республикабызда тарихи вакыйга. Сезне барчагызны да ТАССРның 100 еллык юбилее белән ихластан котлыйбыз. Алда бүйек 1000 еллыклар көтсен. Мәңге яшә гүзәл Татарстан. Күңелләрнең моңга сусаган бер мәле. Әлеге бушлыкны бары тик халыкның күңел сандыгында гасырлар дәвамында сакланып килгән илаһи моң гына тутыра алыр кебек. Бүген Галиәскәр Камал театры бинасында безне җыеп берләштергән онлайн әдәби музыкаль кичә юкка гына ак канатлы якты җыр дип аталмый. Театрыбызда яңгыраган якты моңнар, мәшһүр композиторларыбызның үлмәс көйләре, Галиәскәр Камал театры артистлары тарафыннан җырланган җырлар безне җир шарының төрле почмакларыннан караган һәр тамашачының өйләренә очып, күңелләренә үтеп, якты бер хатирә булып саклансын иде дигән теләктә, Таҗи Гыйззәтнең Башмагым музыкаль комедиясеннән Галимҗан куплетлары, Җәүдәт Фәйзи музыкасы. Башмак, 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 кемнәр йөри икән ташлап, яратуымны белерсең, шушы бәләләрдән башлап. Башмагымның башы башка, басмасам лавак вак ташка, җан кисәгем кара кашым, һич тора алмыйм синнән башка. Башмакны алар эзләрләр, сәрвәркәемне тиргәрләр, башмакны алучы булыр, фәлән углы фәлән фәлән. Тукта мине күрмәсеннәр, кем икәнен белмәсеннәр, әгәр юлда очратсалар, мин икәнен белмәсеннәр. Очратсалар, мин Галимҗан приказчик, алайда булмаса миңа ярдәм итәр җиһан карчык. Ни булса да булыр әйдә, яхшы чакта сыздырыйм мин, шушы башмак кайгысыннан мине кайчан табарсың син, шушы башмак кайгысыннан мине кайчан табарсың син, шулай! Күңелләрне җилкендерә, шулай бит? Татар профессиональ музыкасының әһәңен, аның стиль өслубын, мелодик тибын формалаштырып үстерү иң беренче чиратта Салих Сәйдәшев һәм Рөстәм Яхин исемнәре белән бәйле. Тыңлый гайдә мәшһүр Сәйдәшевне, җаныбызны моңга күмгәнче, бу моңнарны сердәш иткән бит ул, иҗатында янып үлгәнче. Наемщик музыкаль драмасыннан вальс.
матурлыгы, эчкерсезлеге һәм тирән моңы күңелләрне әсир итә. Шул кадәр тирән һәм илаһи булуы белән бәгырьләргә үтеп керә. Чын мәгънәсендә талантлы әсәрләр генә шулай тәэсир итә ала. Салих Сайдашев 60-тан артык спектакльләргә музыка язган. Сәйдәшнең мирасын саклау зарур. Шул исәптән Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Югары Ыслан районында Сәйдәш аланы дип исемләнгән сәнгать бәйрәмен оештыруында менә инде ничә еллар буе үз өлешен кертә. Димәк, күзләр спектакленнән Хуш авылым җыры. Салих Сайдашев көйе, Хәбиб Фәтхуллин сүзләре. Сезнең көчле алкышларыгызны ишетәсе килә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Халкыбызның талантлы улы, СССРның халык артисты, дөнья күләм танылган композитор Рөстәм Яхин иҗаты иң югары, иң ихлас бәягә лаек. Иҗаты миллионлаган тамашачыга яхшы таныш иде һәм бүген дә бик теләп, яратып кабул ителә. Аның вокаль лирикасы, инструменталь музыкасы дөньяның татарлар яшәгән төбәкләрендә иң кадерле, иң кыйммәтле хәзинә булып кала. Рөстәм Яхин, песня без слов.
Рәхмәт. Рөстәм Яхин үзенең йөзләгән җырлары, романслары, инструменталь әсәрләре белән татар музыка дөньясын байытып, аны якты бер биеклеккә күтәргән, үзенә бер Рөстәм Яхин җырлары, романслары дәверен тудырган композитор. Хәзер әйдәгез әле Гарифҗан Мөхәммәтшин сүзләренә язылган «Керим әле урманнарга» дигән җырны тыңлап үтик. Рөстәм Яхин көе. Урманнар арасына сөйлим әле серләрімні сандуғаш баласына сандуғаш баласына Керим әле урманнарға, қайыннар арасына, сағышларым адаштырым, қайыннар арасында, қайыннар арасында. Керим әле урманнарға, урманның қарасына, бәлки дауа табалырмын йөрәгем ярасына, йөрәгем ярасына, ярасына. Бәлки дауа табалырмын йөрәгем ярасына, йөрәгем ярасына, ярасына. Һәр җырдан соң сезнең көчле алкышларыгызны көтә безнең күңелләр. Без сезне бик сагынабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Совет һәм Рәсәй композиторы Ринат Еникеев музыкаль мәдәнияттә бик зур мирас калдырды. Композитор үзенең катлаулы һәм шул ук вакытта кайнап торган тормышын, хис кичерешләрен көйләре аша җиткергән. Ринат Еникеев Ариетта.
төсле, шушы моңга, шушы тавышка. Урамнарны айкап, жырым йөри, җанны төреп җиңел сагышка. Нинди ихлас, чын йөрәктән бу җыр, сиреннәрнең шавы турында. Беренче кар, шушы җиңел аклык, синнән сәлам төсле тоела. Оча карлар, әҗер һаман агыла, йомшап кала арган күңелләр. Өзгәләнеп кемне сагына җырчы, күзләрем тик сине эзлиләр. Туктап торам, шушы гүзәл мизгел сихерләде мине юлымда. Мин җыр булып калдым сезгә диеп, өндәштең күк үзең җырыңда. Синең эзләр җыры белән дәвам итәбез кичәбезне. Ринат Еникеев музыкасы, Роберт Әхмәтҗан сүзләре. Синең эзләр алып чыга язга, тауга менәм чыгам ерак язга. Җылы яңгыр ява, көн аяза. Синең эзләр кала болыннарда, синең эзләр кара урманнарда. Балам кичәм керәм урманнарга, һәм уралам күксел томаннарга. Синең эзләр якты язга бара, синең эзләр җылы җәйгә бара. Синең эзләр сары көзгә бара, минем эзләр синең эздән бара. Синең эздән бара. Күңелләргә үтеп керә, шулай бит? Калфаклы сандугач Сара Садыкова Татарстанның беренче хатын-кыз композиторы, артисты һәм җырчысы. Аны бүгенге кичәбездә искә алмый мөмкин түгел.
Татар милли опера театрына нигез салучыларның берсе, 4000-нән артык җыр, вальс, романс авторы, татар музыкасында беренче тапкыр танго стилен кертүче һәм бик күп спектакльләргә көйләр яза ул. Мин җырларымны җырлаган, тыңлаган кешеләрнең күңеле яхшырсын өчен язам, дип кабатларга яраткан ул. Режиссер, артист Газиз Айдарский һәм Сара Садыкованың кызлары балет биючесе, татар классик балетына нигез салучыларның берсе, Татарстанның ат казанган артисты Әлфия апа Айдарскаяга хөрмәтебез шиксез. Ул әлеге көнгә кадәр Сара Садыкова иҗатын армый-талмый пропагандалаучы, тынгысыз йөрәкле шәхес. Шушы көннәрдә генә аның 95 яшьлек юбилее булып узды. Олуг рәхмәтебез һәм шиксез хөрмәтебез сезгә, Әлфия Газиз кызы Айдарская. Хәзер «Әй язмыш, язмыш» дигән җыр. Сара Садыкова көе, Сибгат Хәким сүзләре. Язмыш, язмыш, туган җиремнең, тугачта кергән, миңа үстүсе, кая барсам да, мине шат канатлы, ирекле азат, һаман үз кеше. Шат канатлы, ирекле азат, һаман үз кеше. Әй язмыш, язмыш, ташлама читкә, читтә суларман, кайгыдан моңнан, айырма мине өй түрендәге миләшләремнән, каеннарымнан. Айырма мине өй түрендәге Язмыш, язмыш, теләмим башка, башка бер җәйне, мин үз җәемнән. Айырма мине туган илемнән, кара икмәгем, сөтле чәемнән. Çayımdan ayırma mine. Рәхмәт. Җыр язмышы, халык язмышы ул. Ил язмышы белән бер рәттән. Ил яулаган һәр бер үр биеклек, көйләр, җырлар белән береккән. Сара Садыкова көе, Фантазия.
Рәхмәт сезгә. Кызганыч техника җанлы кеше түгел шул, төрле хәлләр булгалый. Сандугачлар серенада суза, кайын яфраклары җыр яза. Композитор гына ишетерлек авазлар бар фани дөньяда. Ә хәзер сезнең өчен Зәңгәршәл спектакленнән Булат җыры. Кәрим Тинчурин сүзләре, Салих Сәйдәшев музыкасы. Дусларым, сағынып қайттым, дусларым, еррақ үйлерден, шахтерлар, батыр егітлер. Дусларым, сәлем әйттілер, матур қызларға, яқын дусларға, сенде құдаша, өлішсіз қалыма. Анда юрак, анда юк сабан, анда икмәкне алалар сатып, эшчеләр санын, номерлар тагып, меңәрләп кенә саныйлар анда. Сөйгән яр бәгърем хәлеңне, сөйгән яр белә алмыйча, зарыгып шит ят илләрдән, сагынып туган илләрне. Сәгатьләр үтте, айыллар булып, раушанда йөзең күрә алмыйча. Анда юрак, анда юк сабан, анда икмәкне алалар сатып, эшчеләр санын, номерлар тагып, меңәрләп кенә саныйлар анда. Сезнең көчле алкышларыгызны ишетәсе килә бу урында, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезне бик сагынабыз. Шулай итеп, татарларны берләштерүче, халкыбыз күңелендәге милли рухны саклаучы илаһи көчнең театр һәм җыр сәнгате булуына без тагын бер кат инандык бүген, шулай бит? Ак канатлы якты җыр дип яңгыраган әдәби музыкаль кичәдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары, Татарстанның ат казанган артисты Раил Шәмсуаров, моңлы артистыбыз Ирек Кашапов, һәр яклап талантлы артистыбыз Ришат Әхмәдуллин, Нәфис Шибәр, Галиәскәр Камал театрының оркестр артисткасы, күңелнең иң нечкә кылларын тибрәткән скрипкачы Динә Закирова, нәзакәтле, былбыл тавышлы флейтада Татьяна Хафизова. Һәм бу проектның идея авторы, тормышка ашыручысы, бу кичәнең йөрәге дисәк тә була. Галиәскәр Камал театрының вокал буенча педагогы, концертмейстер, халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Зәйнуллина. Рәхмәт сиңа, Айгөл. Безнең алыштыргысыз тавыш операторыбыз Илдар Харисов. Бүген сез аны күрмәдегез, ул безнең белән. Һәм бу кичәнең сценарий авторы, алып баручысы үзем Зөлфия Шәмсуарова.
Галиәскәр Камал театры җитәкчеләренә, бу кичәне оештыруда катнашкан һәр кешегә шиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Хөрмәтле тамашачылар, сезне Галиәскәр Камал театрының рәсми YouTube каналында онлайн спектакльләребезне карарга чакырабыз. Берничә көннән театрыбыз 114нче сезонын тәмамлый. Сезнең белән киләсе 115нче сезонда җанлы очрашуларны көтеп калабыз. Исән сау булыйк барыбызда. Хәерле сәгатьтә. Сау булыгыз. Sağ olun.